Кәрим Тинчурин театры премьераға дашы. Бұл хақта біз театр актрисы Татарстанның атқазанған артисті Гүзәл Ғайнуллина білән сөйләшербез. Гүзәл, исәнмесез 6 ноябрьдә театрның туған көне иде. Үткән бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Театрыбыз 87 яшын тутырган. Бу вакыйганы зурлап килеп үткәрдек. Репетицияда булмаган артистларыбыз төялешеп шәлегә киттеләр. Нишин шәлегә? Чөнки нәкъ моннан 87 ел элек беренче спектакль, нәкъ Күчмә театрының беренче спектакле нәкъ менә шушы шәл авылында уйналган. Шәле администрациясе безне атлар белән каршы алып, атларга утырып, шул вакыттагы чорны күрсәтеп, шунда бәйрәм итеп башланды. Ул көн 6 ноябрь көне инде кич белән тамашачыларга фойеда композиция ясадык. Кәрим Тинчуринның Үлмәс Сүнгән йолдызлар спектаклен уйнадык. Әле ул гына да түгел, театрыбызда җәй көне юбилейлар булган иде кайбер артистларның. Аларны да котлап, җыелышып, шулкадәр җылы дустана, шулкадәр тантаналы көн булды 6 ноябрь театрыбызның туган көне. 87 сезонның бірінші премьерасы белән таныштырыгыз әле. Илгиз Зәйнинең полиционер әсәре буенча Туфан Имамутдинов куелышында «Полиционер» дигән спектакль премьера. Спектаклебез бик кызык, бик күңелле булачак. Безнең театрыбызның оркестры, Ильяс Камал җитәкчелегендәге оркестр сәхнәдә. Спектакльнең хореографы Марсель Нуриев. Аннарысын бик талантлы, бик кызык художник килде безгә Мәскәүдән. Театрның декорацияларын, костюмнарын безгә Екатерина Галактионова дигән ханым ясый, эшли. Шулай бик кызык, күңелле булырга тиеш, аңа бирсә. Шундый яратып эшлибез, сезне чакырып калабыз. Рәхмәт, белүебезчә бу музыкаль комедия, ә сезнеңчә тамашачы күбрәк нинди жанрны үз итә? Безнең татар тамашачысы күбрәк ярата җырлы, моңлы спектакльләрне, ярата мелодрамалар һәм дә әлбәттә, миңа калса иң яраткан жанры бу комедия жанрыдыр. Безнең халык көлергә ярата. Бу спектакльне комедиялар дип әйтмәс идем. Бу хәтта гротесковый комедия дип әйтер идем. Әлбәттә инде анда җырда булса, биюләрдә булса, җырлап карый торган спектакль булырга тиеш миңа калса. Спектакльдә милицияның полицияга күчкән чоры гәүдәләндерелә. Илгиз шулай язылган, шаккатып куябыз үзебездә артистларда. Туфанда инде без Туфан белән бик яратып, бик дустана мәгълүмәдә хезмәт итәбез, эшлибез. Бик яраттык, шулкадәр ипле, шулкадәр артистларны ярата, елмаеп кына тора, шулкадәр бездән канәгать, бездә Туфаннар бик канәгать. Ә сез үзегез нинди рольне башкарасыз? Зур булмаса да образым бик җитәле. Янып тора торган авыл кибетче хатыны. Шулай ситуациясе бик кызык, бик күңелле. Менә килегез тамашачылар. Күрерсез нинди образ уйнаганымны. Рәхмәт. Дөрес, спектакль турында барып карамыйча сөйләү бик авыр, шуңа күрә киләсе премьерада сезгә уңышлар теләп калып, без замандаш сәхифәсендә тукталыйк.